Әкият илендә. Мин Куян. Ребятки, к нам в гости пришел зайчик. Давайте позовем его. Да. Позовем? Да. Давайте. Куян! Кильманда! Мин Куян элейле, Мин Куян Куян. Мин Куян элейле, Мин Куян Куян. Исәнме, Куян! Исәнмесез, балалар? А что у тебя в мешочке? Давайте угадаем. Давайте. Кияр, Кыяр, Юк, алма, алма, юк, ипи, ипи, юк, сет, süt, юк. Белмибес. Білмейбіз. Мы не знаем. Ой, зайчик принес нам капусту и морковку. Ура! Кише! Кебесте! Кишер, кәбісте, Рахмет, Куян! Сау булыгыз. Сау бул, Куян! Әкият илендә. Богдан, мә кишер. рахмет, Лейла, мә кишер. рахмет, Булат, мә кәбесте. рахмет, Арина, мә кәбесте. Арина, угости Лейлу капустой. Лилина капуста, рахмет, Богдан, угости Булату морковкой. булат, тише, рахмет, Зур кишер. Зур кишер. зур кише, Кишкене кишер. Кишкене кишер. кискина кисель, Слушай, повтори. Тыңла, кабатла. кишер, кәбісте, қияр, алма, ипи, süt, зур кишер, кішкене кишер, зур алма, кішкене алма, зур қияр, кішкене қияр. Тәмле. Кишер баллы. Кишер баллы. Тәмле. Зайчик угостил нас морковкой, а мы ему подарим его портрет. Мы сделаем вот такой портрет. Вам понадобится лист цветного картона, вата, клей, пластилин. На листе картона клеем обводим силуэт зайчика. Затем крепим ровно по контуру вату. Глазки, нос, рот из подходящего по цвету пластилина. И вот портрет вашего пушистого друга готов. Вот какие зайчики у нас получились. Сау булыгыз! Әкият илендә.
Ничектер бер вакыт төлке бик нык ашыккан һәм тамак ялгарга берәр нәрсә юнәтергә ауга чыккан. Каз, мин сине хәзер өйгә алып кайтам да ашыйм. Каз кайгыга баткан. Мин риза төлкекәем, ләкин бер үтенечем бар. Мин җырларга һәм биергә яратам. Соңгы тапкыр биеп алырга рөхсәт итче. Ярарсың, әйдә, биеп кара. Син ашарга өлгерермен әле. Төлке исә авызын ачып калган. Без атлыйбыз тура юлдан, чакырабыз сезне дә. Без телибез өйрәнергә, без телибез сөйләшергә моңлы Тукай телендә. Барда кызыклы безгә, килегез дуслар сездә. Моңҗизалар күрерсез, безнең белән керерсез, әкиятләр Әкият илендә.